Ғабдрахман Әлмәт районының халыққа барлық оңайлыклар тудырылған ауылларының бірсе. Жерлік нефтчілерінің солы ярдәмен тыйып яшый. Мәктәп, мәдәниет йорты, балалар бақшасы, медпункт кебек көнкүреш құрылмалары да күңелләргә иман нур еңдіруші мәчете дә бар. Күптән түгел Татарстанда тиңе булмаган тагын бер хәтер йорты калкып чыкты. Ғабдрахман авылыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Тарих үзеннән үзегенә язылмый, тарихны без, кешеләр язабыз. Әлмәт районының Ғабдрахман авылы тарихы китабына да яңа вакыйга теркәлде. Бүген биредә 6866 квадрат метр мәйданда музей утары ачылды. Кайда карарга да белмәссең. Музейның ишек төбенән үк әкияти тылсым дөньясы белән тарихи чынбарлык каршыла. Бер якта Тукай әкиятеннән килгән батырлар, шүрәлеләр, икенче якта Ғабдрахман авылы тарихын чагылдырган көнкүреш. Агач кисү җайланмасыннан алып, төрле елларда авылның тормышын җайларга ярдәм иткән тимер атларга кадәр рәт-рәт куелган. Әлбәттә инде бу Ғабдрахман авыл тарихы гына түгел, Әлмәт районы нефт тарихы гына да түгел, тулы татар халкының һәм инде Көньяк Көнчыгыш регионының тарихы чагыла. Монда гаилә белән килеп ял итәргә дә мөмкин, монда коллектив эштән килергә дә, шәхси үзең өчен килергә дә. Музей ачылу Ғабдрахман авылында гомер буе балаларга белем биргән укытучы Гасимә Надырова туган көненә туры килгән. Иң бәхетле, иң яхшы, иң күркәм, иң кадерле эшемнең үткән вакыты Ғабдрахман авылы. 10 еллык мәктәбендә эшләгән чырларымны һич тә онытырлык түгел. Ғабдрахман искиткеч. Бүген анда бәйрәм гөрли. Барлык халык шушы бәйрәмне күрергә шатланып килгән. Гасимә апаның ахирәте Энҗе Нугайбекова Ғабдрахман авылында рус теле укытучысы булып эшләгән. Укучыларыбыз ирешкән уңышлар белән гомер буе горурланабыз, ди Энҗе ханым. Мин бу авылда 7 ел мәктәптә эшләдем. Эшләгәнче 10нчы классын 8-9-10 монда бетердем. Оннан институт бетереп эшкә җибәрделәр. 7 ел укытучы, рус тел укытучысы булып эшләдем. Укучыларым бик зурлап килеп күрешеп торалар, бик күңелле. Мәктәп ул вакытта начар гына мәктәп, хәзер танырлык түгел шәһәр булды Ғабдрахман мәктәбе. Әлеге музей Гасимә Надырова белән Энҗе Нугайбекова укучылары Тәһәветдинов һәм Җәләевләр гаиләсе ярдәме белән төзелгән. Ачу тантанасында катнашкан Шәфәгать Тәһәветдинов укытучыларына олуг рәхмәтен җиткерде. Безнең тырыш авыл халкына багышлап, балаларга үткәннәрне искә алырлык булсын дип, һәм зур яшьтәгеләре шундый өметтән эшләнгән эш. Экспонатлар җыюда авылның 7 кешелек инициатив төркеме актив ярдәм күрсәткән. Biz бармый талмый шушы 7 ел эчендә бик күп экспонатлар җыйдык. Музейның фондында бүгенге көндә 1000 экспонат бар. Аның эштәлеген шулай ук төрле музейларга йөреп өйрәндек. Әйбер җыю белән генә шөгыльләнмәдек. Авылыбызның тарихына кагылышлы язмалар, кул язмалар да инде, истәлекләр дә, өлкәннәрне чакырып, аксакалларны бергә җыеп, сөйләшүләр уздыру, китап автор белән очрашулар, һәрбер нәрсәне бик җентекләп, бертөкләп җыйдык, өйрәндек. Ирешкәннәр хәйран калырлык. Музей мөдире әйтүенчә, күргәзмә залларын Татарстан Милли музее хезмәткәрләре бизәгән. Авыл халкы безнең бик тырыш, игенчелек, нефтчелек һөнәре белән бик шөгыльләнә. Авылыбыздан күп кенә шәхесләр чыгып китте. Хәзер инде менә бүгенге көндә авылыбызны шулай матурлап, төзекләндереп, ярдәм итеп торучы шәхесләребезнең берсе Шәфәгать Фахраз Тәһәветдинов. Аңа бик зур рәхмәт шушы музей йортын, шушы зур бинаны авыл халкына бүләк иткән өчен. Безнең музейда 8 зал эшләп килә. Экспонатларны авыл халкыдан җыйдык. Аларга бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Музейда этнографик костюмнарның яңа модельләре, тарихи агач һәм балчык савыт-саба, йорт әйләнеше әйберләре, 19 гасыр азагы 20 гасыр башындагы хезмәт кораллары коллекциясе тәкъдим ителә. Музейга килүчеләр Бөек Ватан сугышы чорындагы ату коралларының модельләре һәм макетлары коллекциясендә карый ала. Бу
бүлмә Бейік Ватан сугышына багышланган. Бейік Ватан сугышында булган кешеләр турында язылган, аларның язмышлары, тормышлары турында. Һәм менә күптән түгел булган кайнар нокталарда булган кешеләр турында язмышлар монда. Һәм сугыш вакытында безнең тылда эшләгән хатын-кызлар, балалар турында язылган информациялар бар. Габдрахманлылар өчен авыл тарихына багышланган зал аеруча кадерле. Бу фотосурәтләрне күрү күзләргә яшь килә, хатирәләрне яңарта. Рәхмәт шушылай мотор музей ясаганнар өчен, хатирәләрне яңартканнар өчен. Бу музей бик кирәкле яшьләргә, оныкларга, укучыларга, үткән кешеләргә дә кирип карарга. Бик тә мотор ясаганнар, бик күркәм, бик ошады. Музейның кош һәм җәнлек коллекциясе дә бар. Ачылышка махсус килгән кунаклар бик теләп музей белән танышудан алган хис кичерешләре белән уртаклашты. Мин бу авылга, Габдрахман авылына интернет аша күреп, шушы музей ачылган икәнен көтеп алдым. Шушының өчен килергә булдым әле. Миңа бу авылга килеп кирүгә ошады, нурлы авыл икәне. Күренеп тора. Кешеләре ачык йөзле, тәмле теллеләр. Рәхмәт яусын барсына да. Без авыл тарихы музейының 8-нче бүлмәсендә ул Габдрахман авылының күренекле кешеләренә багышланган. Һәм монда иң кирәкле һәм иң кызыклы экспонатларның берсе ул вакыт тартмасы, менә ул бирегә куелган. Анда авыл ветераннарының киләчәк буынга мөрәҗәгате язылган һәм аны 2049 елда гына ачырга мөмкин. Музей бер чакта да үлми торган тере тарих ул дип искәртеп калдыруы белән 1000 кат хаклы язучы Аяз Гыйләҗев. Халкыбызның гореф-гадәтләрен киләчәк буыннарга җиткерүдә туган якны өйрәнү музейлары оештыру бик әһәмиятле. Әлеге музей бүгеннән үк Татарстан кунаклары өчен туристлык маршрутына кертерлек. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.